Милләтнең көче оның томырларында, милләт томырын гаиләләр тәшкил итә. Нәкъ менә гаиләләр ныклыгын кайгыртып Горький Әмәт урманы паркында яшь гаиләләр өчен Ярат фестивале үткәрелә. Татарстанның Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан оештырылган әлеге фестиваль якшәмбе 11 июль көнне уздырыла. Социаль проектлар һәм һөнәри камилләшү бүлеге җитәкчесе Анна Гәрәева белдерүенчә, яшь гаиләләргә фестивальдә катнашу өчен mamapati.ru сайтында анкетаны тутырып, электрон чакыру алырга кирәк. Фестивальдә гадәти уеннар һәм остаханәләр форматыннан тыш гаиләләр һәм йөкле ханымнар, сабыйлар өчен аерым чаралар да планлаштырылган дип белдерде фестивальне оештыручылар. Шулай ук коляскалар парады, гаилә костюмнары бәйгесендә катнашу мөмкинлеге бар. Бүтін яш гаиләләрне 11 июль көнне, якшәмбе, ял көнне безне фестивальгә чакырабыз. Ул Казанда Горькинско-Метьевский паркында узачак. Сәгать 11-дән башлап 19-га кадәр без сезне бик көтеп калабыз.